Tatar jurnalistikasının geleceği onun yaşlar kolunda. Менә şurada bizden talantlı yaşlar olur. Her vakit talar var. Her çocuğun üst talantları bular. Менә şuşu jurnalistikaga birilgen, jurnalistikаны yaratkan kişi, jurnalistikаны yaratkan kişiler şuşu Tatar jurnalistikasının üstüne kızıklı hem buna kadar bulmagan vakıyalar sonunda yazırga öğrensinler, alansınlar idi. Менә jurnalistikаны özünün etiyin, eniyin, balaların, hatınını yaratkan kibet yaratkandağına senden yaxşı jurnalist çığa. Bunu unutmaska gerek. Мәхсүм абай, үзегіз турында нинди сүзләр әйтә аласыз? Үзегіз турында. Мен үзем турында минем ижатым бик бәхетле. Мен үзем бәхетле дип әйтә алмыйм, чөнки мин халык дошманы малайы буларак бик авырлыклар кичердем. Менә эшкә урнашуларда, менә партиягә алмыйча аптыраттылар мине. Партия газеталарда эшләсәм дә, менә ижатым ягыннан мин бик бәхетле кеше. Менә шуңа сөенеп бетә алмыйм. Һәм минем бөтен туганнарым, әнием, мәрхүмә әнием дә, менә шушы үземнең башкарган эшемне күреп, әтинең гаепсезлеген раслап, документлар килгәннәрен күреп, биттәген нитеп бәхил булып үлдем немешемә. Менә минем әйтәсе килгән сүзем шул.